Selam dostlar. Selam Daniyar abi. Selam. Mine şuşundaki kunay bilen işlerge men köpten kızıgaydım. Tek baka jitmeydi betim ben de. Men yüzüm etneden tek Kuşa rayonda Orşada bizning elek çitik kavuş ustaları yaşagan. Ha benim mine şunday sumkını da bugün bizde tuguşe Daniyar abi kunakta. Bugün tarixni kiri yazamiz. Kun ishlanmari har kunda eng yaxshi kun ishlanmari Qozonda ishlanadi. Eye. Sen Daniyar abi kun işlerin yana bir dereceye ko'tarasin. Biz kun ishlarni eng yuqori darajaga ko'taramiz, Alloh bilsa, ham olg'a. Yarı Allah verse şunday kun işlerge biz de öğreniriz. Tek haliga qalib topshiriq boshlanatra. Mana sen qachon bilasan o'zingni mana shunda wow, men klassni, shunaqa. Kishida shana. Etni bog'ovlaganlar, все bitti. Bu qarşı kelmedimi? Qarşı kelmaydi, bunda все уже. Men o'z millatimni yarataman. Ulla bitta yarataman millatimni. Rekord mening 5 kunda 50 portfel. Men sotam 100dan 150 ga xatlar. Anar o'tirasın. Bir akşam muhim değil. Qırmızı qo'yasiz. Yo'q. Anda shaharlari bor, ama yurtsiz. Tak. Ağır. Senin gibi kişiler kerak biz artık bir tanışmamasın için. Ustoz barda tiling duy, usta barda qo'ling tuy deylar. Bugungi qonog'imiz o'zi ziyrak, o'zi oltin qo'lli. Daniyar, xush kelding. Daniyar Hojiyev. Bu isim hazır yuqori sifat degan so'z tizma bilan birga yuri. Kun qaltalar, yonchiq, buqsha, portfellar. Tatarning eng shap kun ishlanmalar brendin bo'ldirgan kishi Daniyar. Eng muhimi, har qilgan amalining ma'nosi bor. U bu dunyoda qoya ham ne ishon ekanini anglab harakat etuvchi kishi. Anne nişe kelib chiqding bu ishga Sinoyda? Nechik bo'ldi? Anlading sen ekanini. O yıllar Instagram'ның барлыкка келген yılları. Yani anda Instagram барлыкка гына келген, әле анда аны хатлы кеше дә юк, аны хатлай бирләр дә юк, анда бер нәрсә юк. Ничектер мин Instagram'га кирдем дә бер егеткә тап булдым. Антон исемле егет, и бик яхшы әйберләр ясый, күннән. Мин дә моны ясый алам. Ул бәс мен үзегездә теге башта булырга тиеш ул, сен үзеңне гений дип уйларга кирәк һәр вакытта да. Син гений, син гениаль. Аңлыйсыңмы? Син бу дөньяга килгәнсең икән, син инде җиңүче. Шулай бит? Син җиңүче булып туган. Теге әйтә бит Тукай, фитратта гали булган ул. Шулай бит? Син уже бөек булып тугансың. Шуны онытмаска кирәк. Онытмаска кирәк һәм истә тотырга кирәк. Пожалуйста, Instagram'га кирдем, бер егетне күрдем, әйтәм, мин дә моны эшли алам. Һәр вакытта үзеңә шундый сынау куясың, әйтәм, мин моны эшли алам. Эшли аласыңмы, эшли алмыйсыңмы, аннары үзең хәл итәсең. Ләкин һәр вакытта мин моны эшли алам. Һәм алга. Ничек башладың син яңа эш бит инде? Сен курыктыңмы, икеләндеңме башланган вакытта? Мин икеләнмим бит. Мин бөтенләй икеләнмим. Мин бер кайчан да икеләнмим. Yani benim әннең чәчләре аппак. Аңласаң шул аппак. Һәм нәрсәдә менә Данияр, синең аркасында менә шулайлар ди. Моның бөтенсе дә синең аркада ди. Мин бит икеләнеп тормыйм. Анда икеләнү дигән әйбер юк инде. Кичкенә чактан шулай, бездә мин эткә атланып кайткан идем. Зур эткә. Әйе. Yani мискин, ну Sen kitap yazarга кирәк булыр буенча. Теге икелән дигән әйбер миндә юк. Мин тоттым да башладым. Эт нәрсә диде? Эт нәрсә дисеңде? Теге этне богаулаганнар, все бетте. Ул каршы килмәдеме? Ул каршы килмәй инде, монда все уже. Теге әйтәм бит, сездә аңкып торырга тиеш. Беләсезме? Күп кеше миңа әйтә, син Данияр ничек инде менә кыяфәттә урамга чыгарга тиеш ди. Әгәр дә син үзеңнең кыяфәтеңдә бераз гына шик бар икән, кешедә дә шик туа. Бер кызык хикая булды, шундый бер вакыйга булды. Берсендә иренәм мин, мәсәлән, шнурокларны бәйләп йөрергә. Монсы менә кроссовки идеально, мондый күргәнез бармы? Сез менә монда әйберне булай күтәрәсең дә, шнуроклары юк. Субхан. Бам. И этот. Һәр шундый аяк кием бар һәм иренәм шнурокларны бәйләргә, нитергә. Һәм булай әйттем дә, бәйләп куйдым менә булай.
үстөгүнө белеп койдум, мында бушаттым да, и былай тиги селкинип йөрөйдү. А мен йөрөйм, билесизби, тиги как будто от кутюр, билесизби, ушулай тиги китти инде барам, тиги үз-өзүңдөн мына ушундай аңкып тура. Өзүңдүн кыяфатың жакшы деген прям аңкып тура. И мен иште билсе келгенде, Данияр, это хазир мода шулаймы? Айтам. Законодатель. Айтам бит, үз-өзүң сенде ол булырга тиеш, менә монда шикләнергә кирәкме үзеңне? Күп кеше үзенең кыяфәтеннән кимсенә нитә, кыйынсына шабит инде. Кызларда булай, егетләрдә булганда теге бит чәчәкте тегесе монсы, башкасы. Кыйынсына кирәкме теге? Менә син кайчан беләсең үзеңне менә шунда. Вау, мин классный, шабит. Кеше дә шана. Аңлыйсың? Үзең шансаң, кеше дә шана. Беренче сорау. Бер сумка тегәргә күпме вакыт үтә? Бер сумка тегәргә беләсезме? Сумкалар аерыла бер-берсеннән. Менә бу ал сумканы. Ал сумкага миңа 2 көн кирәк. 2 көн кирәк, ни өчен? Чөнки аның лекалысын мин ясадым үзем. Һәм миңа лекалы уйлап чыгарырга кирәк. Мәсәлән, кайчан кеше сиңа ата бер рәсем һәм әйтә, миңа менә андый сумка кирәк. Анда инде эшләр авырая. Беренчедән, лекалы төзергә кирәк. Икенчедән, синең хата булачак. Кайсы урында барыбер хата чыгачак. Хатаны кире эшлисең, ягъни бер сумка тегү бер айга, 2 айга сузылырга мөмкин. Мәсәлән, менә монысына 25 эшләсәм, бер атна кирәк. Бер атна кирәк, кичкенәсенә бер көн кирәк. Якын. Аның да үзенең үзенчәлекләре бар. Һәм инде икенче сорауда бар. Аха. Бу эш үзен аклыймы? Акча китерәме? Миңа акча мөһим түгел, миңа акча бар. Рәхәт икән, миңа акча булса. Миңа акча мөһим түгел. Миллионерлар утайт. Акча мөһим түгел. Мөһим түгел. Теге өйләнгәч хатынын айтып кара, акча юк. Теге хатынын килә, менә балаларга кием аласы бар. Миңа акча мөһим түгел. Акча китерә ул. Акча китерә, ләкин чынлыкта акча мөһим түгел. Бу эштә. Акча мөһим түгел, әйтәм бит. Акчага дип кенә эшли башласаң, күп әйбергә зәгыйфлек килә. Ягъни анда баланс табырга кирәк. Ул әйтәләр, теге, нәрсә дип әйтәләр? Баланс между ценой и качеством. Бар, теге, мәсәлән, мин үземнең әйберләрнең сыйфаты буенча акчаны күп алам дип әйтә алмыйм. Мәсәлән, минем сыйфатым менә монда булса, акча якынча менә монда. Ягъни, әле ул бит, беләсезме, ул кешенең түләү сәләте дигән әйбер бар. Һәм безнең илдә ул бик кичкенә. Ул сер түгел. Кризис аркасында, мәсәлән, мин сезгә счетлап күрсәтәм, пожалуйста, арифметика. Әгәр дә кризиска хәтле, шулай бит, доллар үскәнчегә хәтле, сез 30 мең алсагыз, эш хакы, ул иде $1000. Бүген 30 мең, ул 450 доллар якынча. Аңлыйсыз, ийме? Сезнең, мәсәлән, аңлау өчен, көнбатышта 450 доллар дигән зарплата юк. Эш хакы юк андай. Чөнки 450 долларга сианда теге анда теге чит илдән качып киткән беженцы бар. Аларга да 1000-2000 доллар евро түлиләр. 450 доллар. Ну нишләтәсең инде, безнең илебез шундай, мәсәлән, эш хакы буенча үзенчәлекле. Димәк, ниндидер бер чыгу чарлар табарга кирәк һәм селкенергә кирәк. Акча китермәсә, минең белән шөгыльләнмәсә инде, мөгаен. Ягъни акча китерә ул, теге аннан килгән акчаны мин шунда ук тыгып барам. Мәсәлән, күбесе эш коралы алырга кирәк, җипләрне алырга кирәк, башкасын алырга кирәк, күнне алырга кирәк һәм аларга җитеп бара. Һәм гаиләгә дә инде. Тегесе монсы. Тәмтем. Чөнки ул бит синең менә күпме бер атна мәсәлән бу сумканы тегә башласаң, ул бит синең күпме вакытыңны ала. Анда бит син шиксез эшли алмыйсың, булып чыга бары, бик күп иттереп әле. Беләсезме, минем рекорд ничә иде? Ничә? Рекорд. Әйе, миңа булышты бер кеше, рекорд минем 5 көндә 50 портфель. 5 көндә 50 портфель. 5 көндә 50 портфель. Менә мондыймы? Юк, мондай түгел, гадиләре. 5 көндә 50 портфель. Соңгы 2 көндә мин 2 сәгать йокладым. Янда уйлам дип торайм. Просто уйлам дип торайдым янда. Бу янда кайтканда, машинада кайтам һәм прям йоклап китәсең. Ваташ мамадыш. Ай, олабуга. Уянасың, теге мамадыш кайта. О! Белмим, аннан кайткач мин аны эшләп бетергәч где-то бер атнадыр, якынча. Бер атна йокладым, гына мин анасы. Ягъни ул күбие. Хәзер дә минем бит үз эшем бар. Официаль эш.
яғни мен күн сайын сағат 8-ден 5-ке қатты мен позвонку деген кебек мен ішлеймін. Қайшан тігесің, қай бір шақны түнле тігесің. Шолай бүтінсін ұйықтаттың, кеттің тігесің. Алай тігі ұйқының 7 ел мен нәрсе екен білмеймін. Яғни қайшан милләт yazmışы шолай тұра, қыл үстінде, ана шолай ұйықламайсың. Күмі тұрға тиеш мені күн сумка мені? Дұрыстықта күмі тұра бір сумка? Мені орташа бір сумка мені? Мен ала шутлай білмейм, білесің ме? Мен күнбатыштан итем енді, алам. Тегі стандартларынан деп айтып бұла. Шундай орташа, ортақол ұсталар, алалар $15 сағатына. $15 сағатына. Мен сізге айтам, іш күні 8 сағат. Мен айтам, бұл сумкаға керек 16 сағат. 16-ны 15-ке тапқырлайбыз. 200-ден көбірек бұла. Мен айтам 200. 200 көп бұла, $200, ол қар 15 мың. Мен айтам 12. Көресің ме? Шына әлі мен сізге шутладым ортақол ұстаны. Сіз аңласын үшін, мені бұл портфель бұл ата Dallas Bag. Dallas Bag хаманы японлар ясай. Японлар ойлап тапқан әйбір, ұялышмасам. Dallas Bag-ның бәйәсі бүгінгі курс білән ялғышмасам 400 мың. 400-500 мың сом. Mesela, bu standart. Yani elbette min көп кәтір асылмайды. Мында көп ме тұрасың? Айтырға ерді. Сен айтасың ки сән білеймін. Yani min сатам 100-ден 150-ге қатлы. Анар отырасың еді. Bir ақша мүхім түгі. Данияр абай, сіздің тұрмыш девизі не? Әмма бәлки сіздің ғымырыңызда өзіңізге хас болған қағида бардыр. Біләсің мен әти нәрсе деп айтайық кішкен шақын. Менің әти өлді, мен 9 яш болғанда. Ләкин 9 yaşқа қатлы менің бүтінлей башы ой. Полный анда кәмәт eyмен. Әти айтайды. Исте қалдырды олым. Әти мен ат берді, атлан олым шап дейді. Yolda көсем атыр қыздар, құшақлада ят дейді. Көп кіші айта, мәсән бұл вульгарщина, шай бет, ұятсызлық дейді. Ләкин бұл ұятсызлық түгіл. Бұл нәрсе деген сөз. Қайшан мүмкіншілік шықты, ябышырға керек. Шай бет. Бар мүмкіншілік. Тұтырға керек, һәм ышқындырмасқа керек. Yani her vakitte bu birinciden, ikinciden ir kişinin sözü büyük mühim. Söz ettinken o atılasın mı, nitesin mi, jimerilesin mi, hit nerse işler, lakin sözünü tuturğa gerek. Bu tigi, bunda bahasleşirge de gerek mi? Yani ettinken işleysin indi. Tiliysin mi, tilemisin mi, bunu etkensinken işlerge gerek. Eti bir genial kişiydi benim. Ne için? O birinciden журналистикада бик яхшы иде. Yani күп кырлы шәхес, yani агроном да булды инде ул. Рәсемне бик матур ясайды. О, прям бик яхшы рәсем ясайды. Кешегә бирелгән. Аннары авыл председателе булды ул. Әни укытучы. Ләкин мен бүтән туганнар да бер генә сорау. Син кемгә шап шунда? Сен кімге шап шундай? Алар шулай деп ойлар. Шундай не десің ол? Шәп детсін, ескерткіш бетсін. Алар білесің ме? Алар да тігі... Алар екінші түрлі көрілерді бір екен. Біраз ғана айтын деді. Данияр алай керек мен деді. Біраз тыныштан енді деді. Ол білмеймін енді, негедір шулай кетті енді ол. Яғни... Менімше сен біз артық тыныш, сенің кібі кішілер керек біз артық бек тыныш болмасын үшін, алай отырмасы үшін бір орында. Білесің, мен шын айтам. Тойға болсын, мәжіліске болсын. Мен барғанда, мен өзімні программировать етем. Данияр, бір сөз айтам. Данияр, айтам, керек ми, Данияр, тыныштан. Бәттәш бір zaman bütün программы сетает. Нәрсе айтасың, сен таңқытмейсің мұн? Мен айтам, тамадаға. Мен айтам, беріп та микрофон. Көсәдәм нешік бұлар атыш. Алар бүтінісі, біләсің, аларның шәхіс бұлар, аларға бүтінісі ескерткіш кішілер. Yani талантлы, өз ішлерінде намыслы шынды кішілер. Тігі, біраз, аларда ұят хиси бар, менде ұят хиси жоқ. Тігі, қоя кеткен ол, алар тігі біраз тынышырақ, тігі, алай ұғайтмайынды, тігі, бұрныңы үске көтермейінді дейлер, алар шайды айтамын. Әйді, біраз татар халқының тамашмақларын әйтім әліз. Кеттік. Үлшеулерді үлшен, мен базарларда сатылмай.
Bu kişinin biraz sıfatıdır indi. Şu namus, gadillik, benim şunun için bir tanesi. Әлбәттә, алар шул ай мин дә уйладым, андай җавап та бирергә була дип. Бу акыл. Akıl. Olsun akıl olsun. Әйе. Теле юк, үзе аңлата. Teli yok. Uzanmadı. Kitap. Әйе. Әйдә берәр китап әйт әле безгә синен. Kitap. İyi. Nasıl okura gerek? Нәрсә безгә әйтә? Мин итәләр. Şey diyor, kitap okuman kişiden soruyorsunuz. Bilem, bilesiniz sen. Muhammed Abi Mehdiyev. Müray. Muhammed Abi Mehdiyev. Siz bilesiniz Muhammed Mehdiyev kaya tuğan? Qaysı avuldan soğul Göbülçekten, Göbülçek sikirten alar bir şeyde. Qayıken bilesiniz sen? Göbülçek sikirten, Mürali, Seci. Біздің көрші ауыл. Пожалуйста, mine. Yani ne seytesim kile? Şunda Göbülçek'te tuğan Muhammed Mehdiyev. Yani geni. Anın kitaplarını okusağız bir üzünçelikli kitaplar. Yani ul hatletiği, bilmem, yumor hissedeyim. Anda tatarçılık. Anda saf mene şunday tatarçılık anda bilesizmi? Şöyle dip atayıq. Mesela tanıp qaras İlham Şakirov'ni, şöyle bit. Haydar Begiçev'ni, Hamduna Timirgaliyev'ni, Alfiye Avzalov'ni. Onların tillerinde Urus tili yok. Yani saf tatar tili. Аңа таңда қаласың, аны білмеймін, аны күннер бойы таңлап болады. Рахим етіңіз. Міне Мұхаммед Мағдиевтің китаплары да шундай. Яғни міне шул білмеймін де аңлата алмаймын мен. Ол китапларын тәржіме етіп те болмай алатын, білесің, аларның бірден бір нәрсе шады була, шул оригинал. Аны укып тыйып кына була. Оқыдың, тойдың. Әгәр дә шит телдә дисәгез, шит телдә Маленький принц. Бик яхшы китап. Шәһәрләре йортсыз, диңгезләре сусыз. Бәтәш икән. Кырмыска оясы. Юк. Анда шәһәрләре бар, әмма йортсыз. Диңгезләре дә бар. Әмма сусыз. Карта. Атлас. Глобус. Әйе, нәкъ шулай. Ай белән килә, көн белән китә. Кырмыска оясы. Алтын башлы, көмеш чәчле, 1001 яшьле. Ой, benim apa geograf. Тумаш. Пeki Şakalar okul siz. kümegen ikanıydı. Kırmızı kayasın da yine. Ай белән килә, көн белән китә. Алтын башлы, көмеш чәчле, 1001 яшьле. Kiş. Yok, ha. Ay bilen kile, Көн белән китә. gün bilen kite. Yıldızlar. Әйе. Кырда кара казаным кайный. Aha. Кызык, син миңа җавапны инде әйттең. Кырда кара казаным кайный. Kırda Кара казаным кайный. Син миңа Казаным. җавапны әйттең. kazanım kaynay. Әйе, кырда кара казаным кайный. Kırmızı kayasın. Әйе. Бер патша 1000 патшаны баш идергән. Bir patşa, Әйе. 1000 1000 patşanı. патшаны баш идергән. Bir patşa, 1000 patşanı baş yedirgen. Сездә фикерләр бар? Bizim avulda şunda bir hatun var. Хәзер мисал уйлый тагын берне әйтәм. Йорт каравылчысы бөкре карчык. YouTube. Йорт каравылчысы бөкре карчык. Ay böyle güzel duruyor. Әйе. Aha, aman Ә sen. тегесе бер патша 1000 патшаны баш идергән. Йозак ул кайда була? Йозак ул кайда була? İşikte. Әйе. Ишек ул. İşik. Әйе, 1000 патшаны баш идергән. Ну bu ayber енді. Шит ил кешеләре белән аралашырга туры киләдер. Алар нинди таләпләр куя? Şit il kişiler alar bizdekinden ayrılıp tura. Yani bizde seni sizgensiz, bizden kişiler brandqa tabınadı beyt, sizemde boşa beyt, alara brand gerek. Lakin şit il kişilerde alarda uzanları alardan başkaşa. Başkaşarak, alarga mesela sıfat gerek. Sıfat gerek, hem alar şundan da bilesmi, ol tıgı akşam olganlıktan şulaydır indi. Alar bileler, mesela qarab qana da, yani bu ay bir şu özünün beyesi tura mı yok mu? Yani o anı terbiyelerge gerek göremsin. Japonların üzerinde üzünçelikleri var şöyle, İtalyanların üzerinde, Fransızların üzünçe, aların her birisi birbirisinden ayrılıp tura. Татарлар нинди алайса? Oho,
Ну, татарларны нәрсә дип әйтим инде? Мин яратам татарларны. Яратам. Ягъни, хәтта мин алар турында бер нәрсә начар әйтергә туры килсә дә, шулай бит. Ниндидер шундай сүзләр ычкындырсам да, мин үз милләтемне яратам. Үлләп бетә яратам милләтемне. Татарлар үзенчәлекле. Татарлар үзенчәлекле. Татарларда хәтәр бар бит. Әйе. Татарларны аларны аңлатып булмый. Беләсезме? Мин аларны аңламыйм. Аңламыйм, милләтемне аңламыйм мин. Теге ул нонсенс, беләсезме? Нонсенс. Үскәчкә аңлыйчаксыз. Ни өчен, мәсәлән, беләбез бит инде, теге әйтәбез, күп кеше сөйли, милләтне үстерергә кирәк. Шулай сөйләр бит инде. Хо, киттек без харайда, всё. Теге машина кабында. Милләтебезне үстерергә кирәк диләр, име? Шулай диләр. Элементарно, мәсәлән, син нидер пост ясасаң, Instagramда, име? Шуны күтәреп алучы 1-2 булачак. Ягъни, син уйлыйсың, менә мин нидер эш эшлим, шулай бит, милләт өчен дип, күтәреп алучы 2 кеше булачак иң күбендә. Ә башкаларга, ну, белмим, бәлки алар аңламыйлардыр. Хәзерге вазгыятны, ситуацияны. Син ойда ничек өйрәнәсең үзеңнән? Тегергә өйрәнеп булып чыктыңмы? Үзлегемнән. Иң беренче тегеп караганда, мин бик яхшы һәм бик күп кенә күннең бер өлешен боздым. Ул көнне прям теге траур булды, беләсең? Ну, шын кайф китте. Барысына да YouTube гаепле. YouTube'да бер малай утыра булай. Мә. YouTube мәтәш. Теге мин дә булай шулам бит. И мин такой И мин аңлыйм боздым. Күнне боздым. Мәйтәм нишләргә. Бөтенләй аңламадым мин. Мәйтәм хәзер нишләргә соң инде. Ләкин икенче эшем булып мин бер букча ясадым. Күннән һәм ул вакытта мин аны 8000-гә саттым. Мин такой вау. Ну, букча яхшы килеп чыкты. Ягъни, әйе, монда күп кеше мәсәлән теге бирелер иде, беләсезме, җиңелер иде. Ләкин мин белмим бит нәрсә ул җиңелү. Теге шуның өчен даже җиңелсәң дә мин кире кайтып итәм аны, эшлим аны, аңлыйсызмы? Шуның өчен икенче тапкыр букча чыкты һәм букча яхшы чыкты. Сумка, букча сумка. Язып кайтасызбыз, юкмы? Танер, менә син соңгы тапкыр ниндидер сиңа ниндидер яңа тойгылар биргән, бер вакыйгамы, кешеме, бәлки ул былай гына килгән сәндер ачыш тойгы безнең бүлешә торган. Беләсезме, мин соңгы вакытта, соңгы белмим инде ничәдер, ярты елга якын мин транста хәзер. Транска киттем. Ни өчен? Чөнки иҗат ташый. Шуннан да иҗат ташый. Менә бу букчалар гаепле. Менә бу кичкенәләр. Ул беләсезме, шундый уңайлы тотасың, шундый рәхәт. Ул әйтәм бит, мин кыз кешегә әйтәм, тотып кара. Әйе. Тотып кара, аңлыйсың. Әле аның яшеле бар иде. Яшел атадым мин зөбәрҗәт. Беләсезме, зөбәрҗәт татар телендә сәре? Изумруд. Изумруд зөбәрҗәт була. Мин аны зөбәрҗәт дип атадым яшелен. Беләсезме, үзенчәлек нәрсәдә? Мәсәлән, менә монысы. Аңлату өчен бу да это произведение искусства, бу сәнгать әсәре. Ни өчен? Мәсәлән, кыйбатлы замок. Японский. Һәм ул ачыла менә булай. Саквояж. Ул бик үзенчәлекле, ул чыннан да теге хәтта аның каясың ачкысы менә, мәсәлән, менә. Бу атала теге детальләрдә бөтен моторлык дип атала. Монда күннең, мәсәлән, эшләнмәнең сизелми. Бөтен моторлыгы, бөтен асылы сизелми. Ни өчен? Чөнки ул зур. Кичкенә букчага килгәндә 12-дә 10 сантиметрда менә моның хәтле әйбер тупланган, то есть концентрирован. Шуның өчен аны тотасың и такой Һәм тере кебек. да, и син такой вау. Ну чын, үзем дә аптырадым һәм бу әйберләрне эшли башлагач, беләсезме, миңа 7 ел кирәк булды. Әйе, мин әйтем 7, үземне таптым дип шулай бит. 7 ел кирәк булды ничек селкенергә. Ягъни ничек селкенергә кирәк булган 7 елдан соң аңладым. Хәзер аңладым нәрсә эшләргә кирәк. Әйе, әйтәм бит, ул бөтен кеше төрлечә чәчәк ата. Ягъни 7 ел кирәк булды. Һәм шулай булгач, хәзер мин ярты елдыр шул иҗатка кирип киттем. Хәзер монсын, әлхәмдулилла, мин ясадым. Ул теге кеше сораса, тик-тик-тик 2 көн ясыйм. Хәзер инде яңа букчалар өстендә эшлим. Яңа модельләр. Яңа модельләр, әлбәттә. Һәм теге көннәр сизелми.
мен ошондой бир карасам, мен бүтүнлөй сезбейм убакыттын узушун. Жайманда, кышмы, күзмү, бүгүн августмы, сентябрьмы, бересими, унусуму бүтүнлөй сезбейм. Бүтүнлөй. Сені бұршымайды олайын. Мени бурчумайт ал. Мени алай шакка турган. Қызық мына тыйғыларың менен білішті. Бик каты сүйүндүм. Менин кызым бик куркайды айбылдан велосипедде йөрүгө. Эмне үчүн? Чүнки ул кумда бирсинде барганда йыгылды да һәм тирсәген сындырды. Ошондой нерсе булды, колун сындырды. Һәм шунысы куркайды. Mesela мен бүтән басмы, мен бүтән синең велосипедка утырдым да дип әйтәйди. Бер көнне мин аңа самокат алдым, самокатта йөри һәм алдым теге саклану чаралары. Һәм бер көнне хәләл җифт яза, хәләл җифтем нәди Мәрьям ди велосипедта йөри башлады. Ягъни аңа нәрсә кирәк булган, шул саклану чаралары кирәк булган. Ягъни ул үзен теге сакланган дип тыйгаштан йөри башлады велосипедта. Аны өчен бик сөендем мин. Алар әйтәләр инде теге мине сухарь диләр алар. Сухарик диләр. Чөнки мин аңлашылмый, мин сөймим, әйтәм мин транста. Теге алар уйлыйлар миңа бармы? Юк, миңа барбыр түгел. Теге миннән сырлар бит теге син күрдеңме мин нинди әйбер кидем? Күлмәк кидем. Мәйтәм мин синең нинди аяк кием кигәнен дә беләм әйтәм. Ягъни әйтергә кирәк дип санамыйм. Ләкин мин аны күрәм бөтенесе. Ягъни мин кешене күрә икән, все, бетте. Мин беләм теге кеше ничек киенгән, нәрсә киенгән бөтенесе. Шулар. Рәхмәт, Данияр, килгәнең өчен сиңа рәхмәт бу хезмәтең өчен, бу матурлык өчен. Бүләк. Так. Авыр. Беләсең, нәрсә мин онтым дип сорар мен билдер. Әйдәгез, әкбәке. Теге бер кешедә итмәсен өчен. Ягъни әкбәке кыйыксаке майлы бутка эремшек, син кал, син чык. Ана. Шам, шабит. Нәрсә бирәм, эш пешмакны бирәм. Эш пешмак. Эш пешмакта бер икесе әйтәм, бер икесе. Там бер гениаль эшләнмә. Ягъни гениаль дип атыйм. Ни өчен? Беренче ул эш пешмакка ошан, ул нәкъ эш пешмак кебек. Ягъни теге миштән чыккан эш пешмак кебек. Һәм ансыгына да түгел, ул теге. Ягъни многофункциональный дип. Ягъни функциясы күп. Кичкә генә кошелек. Һәм тагын бер әйбер, монда бу кеше игътибарын җәлеп итү өчен идеальный продукт. Мәсәлән, кирдең трамвайга, мен шуны чыгардым. Совет. Рәхмәт. Хәлит тапшыру бүгенгә тәмам. Хушыгыз. Данияр абый, үзегез янына өйрәнчек итеп алмыйсызмы мине, Укыту, өйрәтү турында уйлаганыгыз юкмы? Кем тели, мин бүтәнегезне алырга хәзер. Әгәр дә ясый беләсез икән, рәхим итегез. Данияр абый, сезнең белән аралашу да үзе бер бүген мәктәп кебек булды. Рәхмәт сезгә. Үзегезгә рәхмәт. Хушыгыз дуслар. Пока-пока.